ごいかっこいい。 Bu yurtni Ушков yaratgan kişisine бүләк итеп биргән була. Бүген анда иртәдән Япония артистлары килде. Бу бина көнчыгыш стилендә бизәлгән. Баскычта ишек тоткаларында Япония орнаментлары күзгә ташлана. Кунакларда алар зур кызыксыну уятты. 歴史ある建物の中で Казан Япониядән ерак булса да, биредә безнең күңелгә ятышлы мотивлар шактый. Рәхәтләнеп фотога төштек. Үзебезнең туган илдә кебек булып と китте. ても嬉しいです。さっきからӘлеге дүрт артист безнең республикага театр Евразия мирасы дип аталган тамаша алып килгән. Театр самурай кылычлары өчен металл эретә торган мич. Бу эшнең алымы һәм мичнең атамасы японнарга Кытайдан килгән. Бу илгә татарлар белән бәйле легендар Тартариядән кергән ди тарихчылар. Димәк, безнең милләт белән японнарның уртак мирасы бар. Бұрынғы заманда японларда шундай миш булган иде. Каялар кылычны ясадылар. Самурайларга өчен. Менә исеме шул мишнең булды татара. Минемчә ул бәйләнгән, менә бит иске теге карталарны алсак, бөтен территория Евразиянең ул бит Тартария аталды. Тарихчылар, рәссамнар һәм хореографлар бер фикергә килеп шоуны ишарә телендә ясарга булган. Ул 12 сәхнә күренешеннән тора. 40 мәмләкәттә күрсәттеләр үзләренекен представлениены. Менә хәзер уйлыйм инде татараны да кертерләр үзенеке проектларга. Шунаган инде шулай мөмкин әйтергә. Японлар хәзер безнең мәмләкәт турында сөйләрләр җир шары буенча. Япония шоу проектының эчтәлегендә дә татар әкияте белән уртаклык бар. Таң батырдагы кебек биредә дә япон баһадирының сөйгән ярын аждаһа урлап алып китә. Аны коткарырга татар мичендә эретелгән металлдан ясалган кылыч ярдәм иткән. Үзенчәлекле шоуны иртәгә Алабугада, якшәмбе Казанда карап булачак. Руслан Хусаинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.